Балаларның шәйге ялын оештыру турында олылар яздан ук кайгырта башлаган иде инде. Ниһаять, уку елы тамамланып, каникуллар башланып, күз ачып йомган арада укучыларның ялының 2нче айның яртысы да тамамлану алдында. Районыбызның яшьләр укучылар җәйне аеруча түземсезләнеп, районыбызда урнашкан Орленок ял һәм сәламәтләндерү лагерена бару өчен дә бик теләп көтеп ала. Чөнки биредә алар күңелле ял итә, яңа дуслар таба, аралаша, төрле сәләтләрен ача. Шуны әйтергә кирәк, агымдагы елда биредә агымнар төрле тематика астында оештырылып, читтән килгән белгечләр, укытучылар, талиплар, кызлар, егетләр өчен төрле тематик чаралар оештырып, ял итүчеләрне куандырды. Икенче адым лингвистик һәм спорт чараларына бай булды. 12 июль көнне безнең иҗади төркем Орленокта булып кайтып, биредә балаларның ялы белән якыннан танышты. Көн яңгырлы булуга карамастан, балалар лагерь режимы буенча көннәрен уздыра. Иртә таң зарядка, территорияны тәртипкә китерү, туклану белән башланып китсә, артабы көн озынына алар өлкән дуслары, вожатыйлар белән бергә, бер гаилә булып күңелле вакыт уздыра. Әйткәндәй, без Орленокта булган вакытта 4нче отрядта ял итүче кызлар, егетләр өчен Уфа нефтехник университетының механик факультетының 1нче курсын тамамлаган талибәләр Диана Мөхәммәтханова белән Анна Бодылева бик кызыклы, фәһемле коллективны берләштерү өчен уеннар уздыра иделәр. Поворачиваемся к своему партнеру. Нет, ты ко мне поворачивайся. Вот так, смотри, мне Маш. Поворачиваешься к следующему и здороваемся дальше. И так пошли по кругу. Нет, по кругу сначала идем. Нет, как я показала, мы здороваемся. Вот так, правильно, да. Здороваемся, пошли. Ой, посмотрите, какие серьезные. Я же говорю, талантливый. Привет. Итак, теперь мы будем здороваться с вами как настоящие мужчины. Вот так вот. Мы уже не улыбаемся, мы уже хмурые. Вот так здороваемся. Давай, пошли дальше. Продолжаем. Давай. 2, 3. Аккуратно. Давай. Аккуратно, давай. Сегодня мы проводим с ними разные эстафеты, проводим игры на сближение коллектива, на сплочение коллектива, чтобы они лучше общались между собой, чтобы не было каких-то недопониманий между собой. Дети должны уметь общаться не только именно общением словами. Я думаю, что они должны общаться и жестами, и тактильными какими-то приемами, потому что детям это надо, они будут добрее, они будут дружнее, они не будут бояться коллективов. Вот сейчас они приехали в лагерь, они здесь дружат, они общаются, но на сближение игр они помогают им сблизиться всем, чтобы они не были в стороне, не были недопонимания со стороны друзей. Җәй ял итү генә түгел, балаларның сәламәтлеген ныгыту өчен дә иң әйбәт вакыт бит. Орленокта балаларны физик яктан үстерү, ял иттерү, сәламәтләрен ныгыту өчен бик яхшы шартлар тудырылган. Саф урман һавасы үзе үк шифалы. Моңа өстәп көндәлек режим, тулы кыйммәтле туклану, физкультура һәм спорт, төрле тәрбия чаралары. Булар барысы да мәктәп яшендәге баланың психологик, физик һәм рухи халәтен яхшыртуга юнәлтелгән.